Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар! Ниһаять, пәнҗешәмбе һәм ниһаять мәдәни агарту. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сөнгатуллина. Сөйлим сезгә бер дә түгел имеш-мимеш, борын-борын замандагы бер кызык эш. Түгел кырда, түгел тауда, әрәмәдә, бу эш булган Казан арты Бәрәзәдә. Инде аңлагансыздыр, бүген без данлыклы Мырау батыр әкияте турында сөйләшербез. Чөнки ул кабат сәхнәгә кайта. Казан шәһәр филармониясе сәхнәсенә. Һәм бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты Чулпан Закирова һәм шәһәр филармониясе солисты Рафаэль Якупов. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, хуш килдегез. Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунакларыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябез телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8 800 532 55. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде әңгәмәбезгә күчкәнче, сезнең хакта белешмә дә тәкъдим итеп үтәсебез килә. Э, чөнки әйтергә кирәктер, сезнең мактаулы исемнәрегез дә, башкарган хезмәтләрегез дә бик күп һәм сюжет карап үтсәк, миңа калса бик урынлы булыр. Игътибар экранга. Чулпан Закирова, Татарстанның халык артисты, Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, хореограф. Чулпан Ринатовна алты яшеннән бирле бии, иҗат дөньясында кайный. Хореография режиссеры белгечлеге буенча ГИТИСның балетмейстерлык факультетын тәмамлый. Чулпан Закирова утыздан артык ялгыз, парлы, төркем белән бию композицияләре булдырган. Ансамбль белән Россия төбәкләрендә, Казахстан, Испания, Малайзия, Кытай һәм башка бик күп чит илләрдә татар хореография сәнгатен таныткан шәхес. Рафаэль Якупов, җырчы, Казан шәһәр филармониясе солисты, Әлмәт егете. Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятен, Казан консерваториясен тәмамлаган. Бала чактан ук җырга гашыйк булып үсә. Сәпиттә йөргәндә дә, эшләгәндә дә, уйнаганда да гел җырлап йөри. Шуңа да тормышын иҗат белән бәйли. Килмә дисең дип аталган җырын тамашачы аеруча да яратып кабул итте. Киләчәктә Америкага яисә Австралиягә барып, татар халык җырларын башкарырга хыяллана. Менә шундый талантлы шәхесләр бездә бүген кунакта. Һәм димәк, бик тиздән Казан шәһәр филармониясе сәхнәсендә өр-яңа музыкаль спектакль куелачак һәм ул барыбыз да бик яратып караган Мырау батыр әкияте. Ә, һәм билгеле инде әлеге телевизион спектакль чыкканга шактый вакыт үтте һәм миңа калса, сезнең куелышта бик күп яңалыклар булачак. Ә, тик шулай да башта сорап үтәсем килә, ни өчен әлеге әсәрне яңартырга уйладыгыз? Бүгенге көндә безнең бит инде филармониябезне без милли филармония дип тәкъдим итәбез. Шуңа күрә балалар өчен, иң беренче балалар өчен үзебезнең туган татар телебездә ничек инде әсәр тәкъдим итергә, итмәскә мөмкин. Ә инде әсәрләрдә эзләнгәндә Морау батыр ул шул хәтлек безнең балачак хатирәсе. Без аны, аны карамаган бала булмагандыр ул вакытны инде телевизион спектакльләр бик популярлы вакыт. Һәм дә ул Морау батыр үзенчә безнең өчен балачак символы булып калды. Шуңа күрә эзләнә торгач, инде иң беренче шунарга басым ясауга тукталдык. Әле дә бит Илдар абыебыз да режиссер булып эшли. Инде ничек менә бөтен әйберләр туры килде дә, Илдар абый Хәйруллин белән сөйләшеп, менә шундый әсәрне бүтәнчәрәк, музыкаль формасында, ә инде бездә мондый солистлар булганда, аларны мөмкинчелекләр белән кулланмаска инде Үзе бер дөреслек булмас, гөнаһ булыр. Шулай иттереп, уйлаштык та, менә шул әсәргә туктарга булдык. Аннан соң тагын шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, менә гадәттә уңышлы гына барган әсәрне алу, ул инде күпмедер дәрәҗәдә зур кыюлык һәм тәҗрибә дә сорый торгандыр. Менә бу фикер белән килешәсезме? Андый сораулар һәрвакыт куела, ләкин минем шундый тормыштагы ысулым, Курккан кеше урманга йөрми диләрме? Шуңа күрә күз курка, кул эшли. Без бит, беләсезме, шул ук әдәби әйберләрне, шул ук әдәби әйберләрне әйләндереп куябыз, классик литература, бөтенесенә бит әдәбиятка мөрәҗәгать итәләр. Ә һәрберсе үзенең версиясен тәкъдим итә. Шуңа күрә, бәлкем, безнеке уңышлы булыр, юкмы, ансы тамашачы әйтсен, ә без тырышып карыйбыз. Ага, ә без үз чиратыбызда көтеп калабыз. Менә Рафаэльгә күчсәк, Рафаэль, миңа калса, чыннан да сезгә бик зур бәхет тәтеде, чөнки сез әлеге әсәрдә төп рольне башкарасыз. Менә иң беренче хисләрегез нинди булды? Мин гомумән нәрсә дип әйтәсем килә, без бит инде аеруча һәрбер кеше шәхес, инде без сәхнәгә чыгып үзебезнең матур җырларыбызны халыкка бүләк итәбез, әйеме? Ә гомумән инде безнең менә яңа проектларыбыз ачылган вакытта бит инде алар шактый күп, менә монысы яңаларның берсе, әле тагын да алла бирса эшләргә насыйп булсын. Кеше Менә мин шушы рольдә, гомумән бу гына рольдә түгел, башка рольләрдә дә без менә теге спектакльләр куйган очракта, алар безгә кирәк ни өчен? Кеше ачыла икенче яктан. Ул ниндидер үсеш, үзеңә ниндидер яңалык алу. Һәм дә инде Мырау батыр инде миңа тәкъдим иткәчтен, мәйтәм, уйлап карарга кирәк, сиңа бик тә килешә, син анарга бу рольгә. Әйе. Коеп куйган Мырау. Мәйтәм, Әйдәгез, мәйтәм, эшлибез. Чөнки балаларга да менә теге, гомумән, теге күбесенчә бит инде спектакльләр куйган вакытта, ул яңа сулыш керткән кебек, ничектер менә теге өлкәннәрдән, теге урта буыннардан, теге тамашачыдан гына түгел, ә менә балаларның менә шушындый ачык йөзләреннән, күзләре янып тора, җемел-җемел киләләр. Аларның энергетикасын алып, әйме, үзеңә ниндидер яңалык алып, өйгә яңа сулыш белән кайтасың менә. Рәхәт. Менә яңалык алу дип әйттегез, сез бит инде бүгенге көндә Илдар абый Хәйруллин белән эшлисез. Менә әлеге шәхестән үзегезгә нәрсә дә булса алдыгызмы? Илдар абый бик ни, энергичный кеше дип әйтимме соң инде, үзен теге ул. Бик таләпчәндер дә, миңа калса. Таләпчән, таләпчән, гомумән ул нитә дә, сорый да, болай эшләмә, болай эшлә, болай, гомумән ул теге аның белән эшләве Минем өчен ниндидер зур бәхет дип әйтәсем килә. Чөнки андый шәхесләр белән эшләве ул җиңелдән дә түгел, ләкин син үзеңә ниндидер менә Ниндидер яңа яңалык, тәҗрибә инде, әйе, вот. Шулай. Аннан соң менә кайбер режиссерлар нинди дә булса әсәргә алынгач, гадәттә, шул ук әсәр буенча куелган спектакльне карамаска кушалар. Менә Илдар абый бу әйберне таләп иттеме? Чөнки бит инде артист үз йөзен югалта, дип әйтергә кирәк, ул инде үзе дә сизмәстән кабатлый башлый. Анардан түгел, менә җитәкчебез Шүлпән Ринатовна әйткәненчә, инде балачактан, балачактан мин аны карап үскән балаларның берсе, мин аны бик яратып карый идем. Чөнки ул минем өчен яңалык та түгел, гомумән, мин анарга бик, теге нәрсә дип әйтим, Теләнеп алындым инде. Мәйтәм, сынап карыйм әле, мәйтәм, үземне шушы нидә. Мырау батыр ролендә. Шул. Аннан соң бит әле моннан 2 ел элек, ялгышмасам, әлеге әсәрне Әкият курчак театры да сәхнәләштерде. Менә әлеге куелышны күрдегезме? Юк, аталап барып карамадык, чөнки менә шул сез әйткән хәл булып чыкмасын дип. Әйе, димәк, кабатлау булмаячак. Юк, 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 кабатлау турында сүз бармый да. Сез уйлап карагыз, бу бөтенләй төрле жанрлар. Анда курчак театры, монда профессионал сәхнә, сәхнәдә оста вак артистлар, җырчылар. Монда гомумән төрле юнәлешләр безнең. Монда кабатлау берничек тә мөмкин булырга тиеш түгел. Чулпан Ринатовна, менә без сезнең артыгыздан гел күзәтеп барасы, барабыз. Сез һәрвакыт шундый актив, гел эзләнүдә һәм һәрвакыт халкыбызны шаккаттырасыз. Менә әлеге әсәр аша нинди яңалыклар керттегез? Әйтер идем, миңа бер артист әйтмешли, оста халык артистларын җанвар костюмнарына киендерде. Чөнки, мәсәлән, Рөстәм Асаев безнең бик симпатичный бүре булып чыкты. Ә инде Ләйсән Махмутовны әйтеп тә тормыйм, үзегез килеп карагыз, анысы аерым бер персонаж. Ә инде чыннан әйткәндә, яңалык, иң мөхиме минем өчен яңалыкта да эш түгел. Монда үзенчә яңалык. Җырлый торган артистлар уйныйлар, бииләр. Ә менә үсә торган менә бу вакыттагы заманда балаларны татар сәнгатенә, татар теленә мохтаҗ итү, тарту, аларны ничектер менә гашыйк иттерү үзебезнең туган сәнгатебезгә. Менә балалар турында сүз киткән икән, инде тагын шундый сорау да бирәсем килә. Беркем өчен дә сер түгел, бүгенге балаларны шаккатыру бик авыр. Бик авыр, Әйе. бик авыр. Менә Заманча. Бәрәзә песиенең тарихын аңларлар микән? Без, әйе. Аңлатырга тырышырбыз без, һәрхәлдә дә. Чөнки татар сәнгатен, менә татар телен, менә балаларга ничектер рухи байлыкларын арттырасы килә. Үзебезнең татар телен алар белергә тиешләр, гомумән. Вот, менә вот дип тә бетердем инде үзем дә. Аларда ниндидер үсеш, үсеш күрәсе килә. Һәм Аларны тәрбияләргә кирәк. Менә безнең әйе миссия дип әйтер идем. Бу бит тәрбияләү өстендә дә эшләү. Без бит ниндидер әсәр генә тәкъдим итмибез. Һәрбер әсәр нигезендә тәрбия һәм укыту нигезе булырга тиеш. Бүгенге, беләсезме, ничек тәкъдим итәсең бит. Нинди матур заманча салымнар кулланасың, шуның белән кызыктырырга кирәк. Аларча тыңнарга, аларча күрергә, аларча ишетергә өйрәнергә кирәк. Менә шул яктан күбрәк өстендә эшлибез. Сүзләрен язганда да, көйләрен язганда да, биюләрен куйганда да без барыбер аларның күзлегеннән чыгып, ничектер нәтиҗә ясарга тырышабыз. Менә шулай да филармония дип әйткәч, ул бит инде аңа карата ниндидер җитди караш бар, шулай бит. Менә шулай да сез өстенлекне миллилеккә бирәсезме, әллә инде шоугамы? Алай бик кисеп куймас идем. Чөнки бүгенге көндә шоу вакытлары. Ул инде әйтеп тә, әйтеп кенә дә булмый. Ул заманча законнары шундый аның. Милли, беләсезме, мин ул бөтен менә шул юнәлешләрне параллель дип әйтер идем. Чөнки бездә профессиональ артистлар, ничек инде бездә шоу ясамаска мөмкин? Оркестр, җырчылар, ансамбль, балалар, нәрсә генә юк бездә. Милли безнең гомумән 80% филармониянең милли артистлары. Монда берсе берсенә комачауламый. Киресенчә. Киресенчә ярдәм итә һәм баета. Әйе. Шулай дип әйтер. Димәк, бу жанры белән музыкаль спектакль булып чыга, шулай бит? Безнең бит инде музыкаль спектакль беренче генә түгел, без инде анда, кем әйтмешли, беренче көн эшләп карамадык. Без хәзер ничек үсеш стадиясендә баету ягын. Байлыкны арттырабыз, арттырабыз, иҗат җимешләрен эшлибез. Әйе, Аллага шөкер. Әйтеп китсәк була, анда безнең бит нинди генә проектлар булып бетмәде бит. Без Зәңгәр шәлне бит инде куеп чыктык. Балалар өчен безнең инде ике әкиятебез бар урыс телендә. Менә Анда ике генә түгел, безнең өченчесе. Золушка, Аладдин, Дед Мороз проспал Яңа ел Новый год, әкиятләре. Яңа ел анекдот. Анекдот Анекдот Бергә үрелеп барадыр, әйе. Австралия Сабантуйга музыкаль комедия, Йолдызлы агентларда да менә безнең Рафаэлебез агент ролендә. Әле ансын килеп карамаган булсагыз, Рафаэль анда искиткеч агентны Килеп башкара. карагыз, гомумән. Анда аерым Рафаэль өчен генә килергә була. Әйе, менә безнең тамашачыларыбыз да рәхим итсеннәр. Без проектларны арттырырга тырышабыз инде. Бөтенесе музыкаль форматта бара. Чөнки без ничектер менә музыкаль театр юнәлешен дип бик зур әйтмәс идем, ләкин шул якка әкрен генә шуышабыз. Ну, яңалык кирәк чөнки халыкка. Былай гына теге элеккечә генә былай гына чыктың да, бастың да, җырладың, кереп киттең, баш идең, алай гына хәер булмый, тамашачыны шаккатырып булмый. Яңалык өстендә эшләргә кирәк, гомумән көндә эзләнергә, эшләргә. Тик эшләр өчен теләк булырга тиеш, ә кирәк. Һәм саулык, сәламәтлек. Калганы Калганы була, баш исән булсын, ие. Менә музыка турында сөйләшүгә күчкәнбез икән инде. Каршыбызда солист утыргач, әлбәттә инде җырлатасыбыз да килә. Сез каршы түгелме? Бу нинди каршы? Мырау батыр җырын җырлыйм. Әйдәгез. Рафаэль, әйдә үзең кара. Теге рольгә керәм хәзер, ашыкмагыз әле. Әйдә. Минем исемем Мыраубай, мыекларым быраудай. Бабам исеме Арыслан, кигән туным барыстан. Мяу! Ничек килештерәме? Әйе, әлбәттә, кыеп куйган бәрәзә песие дип әйтергә кирәк. Миңа калса, Рафаэльнең үзенең елмаюлары да менә шундый матур гына йомшак песигә ошап куя бит ул. Теге Простоквашино кебек теге мачи искә дә килеп төшә минем, теге Олег Табаков дигән. Әй-әй-әй. Ни о чем не мечтаю, я всё купил. Синең типаж миңа калса. Хөрмәтле кунакларыбыз, миңа калса, Илдар абый Хәйруллинның да фикерен ишетеп бетсәк бик урынлы булыр. Әле менә кичә генә безнең хәбәрчебез сездә кунакта булып кайтты. Ул әзерләгән сюжетны бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Мырау батыр кабат сәхнәдә. Әсәр 90 елларда телемюзикл сыйфатында яшь тамашачыларга тәкъдим ителгән иде. Соңрак Әкият курчак театр сәхнәсенә дә менде. Хәзер исә ул музыкаль спектакль жанрында Казан шәһәр филармониясе артистлары тарафыннан Чулпан мәдәният үзәгендә дөнья күрәчәк. Спектакльнең режиссеры Илдар Хәйруллин. Чулпан Закирова миңа мөрәҗәгать итте, әйдәгез әле шушы яңа идея белән безнең коллектив белән менә шушы Мырау батырны балалар өчен зур спектакль иттереп әзерлик дип. Әлбәттә, зур эш булды, бик зур эш булды. Яңадан сценарий язарга туры килде, яңадан җырлар язарга туры килде, яңадан музыка, бөтен аранжировкаларны язарга туры килде. Менә беренче прогоннар башланды, костюмнар белән, костюмнар киделәр, утлар куя башладык. Ниндидер бик могҗизалы, бик могҗизалы, сихри дөнья пәйда була. Мырау батыр әсәре чын мәгънәсендә татар әдәбиятының җәүһәре санала. Инде ничә дистә ел дәвамында ул ничә буын балаларны тәрбияли, илһамландыра, сабак бирә. Бик кирәк иде инде күптәннән, чөнки безнең күп менә Аладдин, Золушка, тагын бик күп-күп төрле музыкаль спектакльләребез рус телендә барды. Татарча бик тә кирәк иде, чөнки менә без күп концертларда булабыз, күп чараларда, мероприятиеләрдә. Анда кызыксыналар, уже телне өйрәнә башлаган балалар. Хөрмәтле караучыларыбыз, сезне, һәрберегезне безнең Чулпан мәдәният йортында көтеп калабыз. Безнең Казан шәһәр филармония артистлар берлегендә безнең балалар студиясе, безнең хореография студия балалары катнашында менә шундый матур музыкаль спектакль булачак. Тәмле каймак түгел икән. Кәефләр күтәренке, репетицияләр гөрли, бик тиздән премьера. Әйе, дуслар, рәхим итеп, менә кызык өчен, чагыштырыр өчен булса да килеп карагыз. Беләсезме, менә шундый күңелгә ятышлы үзебезнең милли әйберләребезне менә татар җанлы кешеләр миңа калса карарга тиештер. Һәм аларның күңелләренә үтер өчен куябыз менә шул әйберләрне. Әлбәттә. Менә әгәр дә тагын бер кат менә бу әсәргә әйләнеп кайтсак, барыбыз да беләбез, ул 12 хикәядән тора, ягъни 12 өлештән булып чыга. Менә сәхнәгә ничек сыйдырдыгыз? Кайсы өлешләрен кыскарттыгыз? Менә аны бит инде сөйләп бирмиләр хәзер. Үзенчә менә сценарий авторы безгә Илтизар Мөхәммәтгалиев ничек юнәлешен алып барды, Илдар абый белән алар эзләштеләр, эзләштеләр. Мин инде печать сугып баручы гына кеше, болай ярый, болай ярамый дип бергә шунда утырышып фикер алыштык та, менә шундый юнәлешне алырга булдык. Алдан сөйләп куймыйлар бит инде, килеп карарга кирәк. Ага, шулай, шулансы да бар. Әкиятнең ахырын сөйләргә ярамый. Нәкый Исәнбәт менә әлеге әсәрне 1954 елда яза башлаган һәм аны бик соң төгәлләгән, ягъни 1974 елда. Әйтергә кирәк, менә хәзер 2023 ел. Менә шулай да әкиятнең максатлары үзгәрмәде микән? Юк. Борынгы классик әсәрләрнең максатлары беркайчан да үзгәрми. Ул һәрвакыт актуаль, чөнки анда дөреслек, дуслык, бер-береңә арала мөнәсәбәт, чисталык, мөнәсәбәтләр турында аның мәгънәсе нигезе һәрвакыт бер. Ә инде балалар әсәре, әлбәттә, һәрвакыт кешелеклеккә өйрәтә торган. Иң мөһиме заман сулышын ала, шулай бит әкият? Әйе, ансы инде менә биюдә дә, музыкада да миңа калса заманча бөтен. Заманнан тыш калып булмый инде. Юк, юк, ансы берничек тә. Ә инде безнең сәхнәдә зур экран барлыкка килгәч, ничек инде кулланмаска андый матур алымнарны? Әлбәттә, заманна үзенең керемнәрен кертеп бара әкрен генә. Чулпан Ринатовна, аннан соң бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә шундый бер фикерегезгә тап булдым һәм ул миңа шундый ошады. Сез анда мондый сүзләр әйтәсез. Минем өчен артиста эзләнүе мөһим дисез. Менә чыннан да филармония артистлары бүгенге көндә эзләнәме һәм сез аларны кайларга таба юнәлтәсез? О, ничектер сез мине кинәт. Миңа калса Рафаэльдән сорый әле аннары. Инде гомумән халыкка иҗат итәбез дип инде без репертуар җыябыз бит инде. Төрле жанрда, мәхәббәт турында, туган як турында, әти-әниләргә багышланган. Гомумән безнең һәрбер солистларыбыз индивидуум дип әйтелмәсен соң инде, һәрберсе үзешчән түгел, үзенчәлекле. Һәм инде гомумән спектакльдән тыш үзенең рухи байлыгын иҗатын арттырып, халыкка үзенең ниндидер җылылыгын кертеп, без инде җырлар иҗат итәбез, үзебез дә язабыз, безнең инде менә күп кенә артистлар үзләре дә көй язалар, шигырьләр дә язалар, бер-беребезгә тәкъдим итәбез. Шулай иттереп, инде без үзебезнең Казан шәһәр филармониясендә, Чулпан мәдәният үзәгендә кайнап, шушы бер казан дип әйтимме соң инде, казанда кайнаган кебек, бергә тату, дус булып иҗат итеп яшибез. Һәм миңа калса, менә мондый хезмәткәрләр, артистлар булганда, һичшиксез, Казан шәһәр филармониясенең, әйе, эшләре алга барыр. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде шуның белән тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашты. Йомгаклап, бәлки, тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез бардыр? Әлбәттә инде, исәнлектә күрешик, ансы иң мөһим теләк. Күрешергә менә көннәр һәм концертлар булып тор, без ясап торыйк, сез килеп торыгыз. Сезне менә ниндидер кызыклы әйберләр белән каршы алырга тырышырбыз. Дөнья яшәсен, кайнасын, бергә матур иттереп шунда рәхәтен табып, ләззәтен табып яшәргә насыйп булсын. Амин. Шулай булсын. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык, күкләребез аяз булсын, җаннарыбыз тыныч, илләребез тыныч булсын. Исәнлектә, саулыкта күрешүләр насыйп булсын. Килү сездән, яхшы кәеф бездән. Рәхим итегез безнең Чулпан мәдәният үзәгенә. Менә шундый рәхәт кәеф белән, шатлыклы елмаюлар белән без инде тамашачыларыбыз белән саубуллашабыз һәм сезне киләчәктә дә үзебездә кунакта көтеп калабыз. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Алга таба бары тик уңышлар гына юлдаш булсын сезгә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сөнгатуллина булды. Сау булыгыз. Төгәл бер атнадан очрашырбыз. Бергә булыйк.